Шулай ук пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: "Ләү ягъләму н-насу ма фи салатил иша ва салатил фаҗри лаатаухума валау хабва." Әгәр кешеләр төнге һәм иртәнге намаз, җәмәгать намазы өчен нинди әҗер савап көткәнен белсәләр, бу намазларга үрмәләп булса да барырлар иде. Шушы намазларга үрмәләп булса да барырлар иде. Шулай ук пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям башка бер хәдисендә әйтте. Кем кем җәмәгать җәмәгатьтә, ягъни мәчеттә имам артында җәмәгать белән Аиша ястү намазын укый, ястү намазын укый, төнге намаз димәк. Ул үзенә ярты төн кыям торган әҗер савап алачак. Ә инде кем фәҗр намазын шулай ук җәмәгать белән уздырса, җәмәгать белән укыса, имам белән мәчеттә, ул үзенә төне буе кыям торган әҗер савабын алачак. Шуңа күрә без инде сезнең бу мондый хәдисләр күп укыдык. Аиша ястү намазының һәм иртәнге фәҗр намазының мәчеттә укуның нинди зур әҗер савап икәнен. Шуңа күрә инде бу намазларны гомумән барлык биш намазны дагын мәчеттә ир кешегә, ир кешегә сау сәламәт ир кешегә мәчеттә җәмәгать белән укырга кирәк.